Тизден Рамус Молл сәүдә үзәгенең кулланышка тапшыруга әзерлеген тикшерәчәкләр. Хәзер үк аңлашыла, биредә зур бөкеләр хасил булырга мөмкин. Сәүдә үзәге ачылу белән биредә машиналар гына түгел, кешеләр агымы да артачак. Шуңа күрә Түбән Камаларны беренче чиратта куркынычсызлык мәсьәләсе борчый. Халыкны аеруча менә бу җәяүлеләр кичүе борчый. Ул сәүдә үзәгенә керә торган юл янәшәсендә үк урнашкан. Биредә һәр вакыт кешеләр һәм машиналар күп. Өстәвенә 12-нче гимназиядә ерак түгел. Кирәкми дип уйлыйм монда юл. Чөнки пробка булачак. Күптән уйлыйбыз инде, кайгырып торабыз. Конечно, конечно. Да и так аварии часто бывают. Но часто бывает авариялар. Но bilmiyorum. Җиллегә булырмы, юкмы, кем белгән. Авариялар статистикасына күз салсаң, 2020 елда юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә 14 кеше үлгән, 301 Түбән Камала төрле тән җәрәхәтләре алган. Әйтергә кирәк, сәүдә үзәге тирәсендә машина йөртүчеләргә дә уңайлыклар тудырылмаган. Образование пробок була инде. Шунсы машаллый. Алда көннәрдә. Пешеходларга, коляскалар белән йөрүчеләргә бик җайсыз булачак инде. Узган елны ЮХИДИ башлыгы Рөстәм Гарипов белдергәнчә, әлеге участокны үзгәртү проекты була, тик проблема хәл ителми. Җәяүлеләр юлы буенча мәгълүматны Рамус Групп вәкиле бирде. Рамус Молл янәшәсендәге җәяүлеләр юлы кабул ителгән проект буенча җәяүлеләр юллары өчен булган барлык таләпләрне үтәп ясалачак. Җәяүлеләр юлы проекты нечкәлекләре турында әле берни билгеле түгел. Эшләр кем һәм нинди чаралар хисабына башкарылачагы да әйтелми. Рошния Сибатова, Александр Халин, Марсель Джураев, НТР яңалыклары.